Мин Балык Бистәсе районы Казаклар авылы янындагы болыннарда. Күрәсез мондагы хозурлыкны, матурлыкны, күк йөзендә бөркетләр оча. Ә җирдә матур ханымнар, туташлар, ир-егетләр җиләк җыя. Әйдәгез, җиләк җыючылар янына барыйк әле. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Ничек хәлләрегез, җиләкләр бармы? Әйбәт, Аллага шөкер. Мондагы җиләк. Быел биргән Аллаһы Тәгалә, табигать биргән, җир анабыз бөтен сыйны, бөтен матурлыкны, бөтен тәмлелекне, бөтен витаминны биргән Аллаһа шөкер. Быел җиләк бар инде. Җиләк бик күп. Эре. Җиләкләребез бик эре, бик тәмле, пешкән, өлгергән. Менә шушы җиләкне, бер чиләк җиләкне кай вакыт аралыгында җыя аласыз? Мин 45 минут. Менә шушы җиләкне 45 минут җыям. Үзегез өченме, сатаргамы? Бездә халык бик эшчән, бик уңган, кеше сатырга да җыри. Мин инде пироглар пешергәчтен, мин күбрәк үземә заготовкалар ясыйм. Кыш өчен, пироглар өчен мин шулай итеп җыям. Пироглар пешерәм, тәмле пироглар. Ә безнең янда инде күрәм, тагын җиләк җыючылар. Исәнмесез? Сез кайдан буласыз? Без инде Казаннан ала килдек. Бу Балык Бистәсенең кырларына, болыннарына. Казаннан хәтле Балык Бистәсенә җиләк җыярга җыйсыз. Казан янында инде, Лаеш районы, Олыкабан авылыннан килдек. Ничә километрдыр инде белмим, санамадык. Гаилә белән җиләк җыясыз ахры? Гаилә белән җиләк җыябыз. Шул хәтле матур кырлар, шул хәтле җиләк күп. Ятып җыябыз, ятып. Без инде туганнан бирле җиләк җыярга өйрәнгән. Икешәр җиләк җыя идек яшь вакытта. Әле җыяу барып, эчәргә су юк. Аны алып кайтып, инде яни бас тулганчы вареньясы иде. Мен инде олапалар каршы чыгып, балам, җиләгегезне силус казала торгансыздыр инде дип. Шундый ниләр бирәләр, сораулар бирәләр иде. Хәзердә инде без җиләк җыярга да яратабыз, ашарга да яратабыз. Шулай ук пирогларда пешерәбез. Менә шуның өчен монда хәтле килеп җиттек. Ә без үзебез торган җирдә кырларны да белмибез, болыннарын да белмибез. Җиләклекләрне таба алмадык. Монда инде менә хәзер җиләкләп җиләк җыясыбыз килә. Җиләк сезоны бармы әле? Бар, самый инде җиләкнең өлгергән вакыты, бигрәк матур, бигрәк күп. Ничек хәлләрегез, җиләк җыеп буламы? Җиләк җыю авыр Хезмәт. шөгыль, авыр хезмәт. Аны берәмлекләп җыярга кирәк. Менә бармак белән. Шуның өчен яны бик яратып бетермим. Хатыныгыз мәҗбүр итәме әллә? Ул башымны катырып бетерә. Ә бу җиләкне сез җыйдыгызмы? Мосын мин җыйдым әле пока. Сез бер дә борчылмагыз, әле төш вакыты җитмәгән, кичкә кадәр Алла бирсә бу җиләкне тутырырсыз. Ышанам шулай дип. Җәмәгатем тутырышы әле. Иншалла. Ара күбрәк кирәк. Шуннан биреле сине сагынганда, кыңгыраулар шыңын ишетемен. Җирдә күктә кая барсам шунда, уем синең белән очраша. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәре кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәре кыңгыраулар шыңласа. Балык Бистәсе районы Олы Елга авылы янында җиләк сатучы матур ханымнарны, туташларны очраттым. Исәнмесез? Исәнмесез? Үзегез белән таныштырыгыз әле. Мин Хәмидуллина Зульфия Шамилевна, Олы Елгадан. Бу минем кызым. Минем исемем Ландыш. Җиләк җыеп кайтып киләбез. Җиләк быел бик күп, матур, әйбәт ирләр җыела. Быел җиләк Аллаһ Тәгалә күп бирде. Ире сатырга да чыгабыз, күчтәнешкә балаларга да бирәбез, туганнарга да бирәбез. Аллага шөкер. Җиләге күпме тора быел җиләкнең? Җиләге 5 литр 1000 сум бирәбез. Карагыз инде ире, матур. Кызым бик күп әйбәт җыя. Аллаһа шөкер, ирләрен генә җыярга тырышабыз. Җиләк бик күп, эзләсәң табып була. Кешедә күп,
җиләге дә күп, Аллага шөкер, җыеп була. Әйт әле менә бер чиләк җиләкне кайсы вакытта җыеп өлгерәсең? Вакыты белән үткәнем бар, 1 литрлы чиләк 15 минут. Субханалла, машалла. Йылан очратканыгыз юкмы? Юк. Җыйганда. Быел юк, былтыр бар ие. Быел юк әле. Аллага шөкер, куркабыз. Былтыр очраштым, күрдем. Ничек йылан тимәсен өчен Ул- сакланырга? Киттек без аннан. Бу җирдән китеп бардык. Әниләр белән җиләккә бардык. Барыбыз да җиләк җыеп йөргән арада бер үлән арасында йылан күрдек. Йыланнар булган җирдән тизрәк качтык. Бүтән җиргә барып җыйдык. Анда да йыланнар килеп чыкты. Димәк, бу җирдә йыланнар оясы бар кайдадыр. Шуңа күрә чиремдә алар шулай бөгөрләнеп яталар. Әйтегез әле менә җиләк җыеп, хәтта машиналар алучылар бар диләр, өйләр салучылар бар диләр. Бармы шундый кешеләр сезнең арада? Безнең кешеләр арада туганнар бар инде, но алар җиләк вакыты не менее 100 мең акча эшлиләр инде. Машинага инде вакытлар, ремонтлар, күпчәкләр алалар. Җиләк җыеп. Машина алуга карый инде. Әйе. Тотылган машина алырга була. Син әле нәрсә ала алдың җиләк сатып? Әле алган әйбер юк, шул өйгә вакытлык җиһаз, коверлар, паласлар, яңа квартирага инде. Молодцы, кызлар. Җиләкләрегез уңсын, сәүдәләрегез барсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Разный кешеләр алалар, артистлар да алалар. Кемаев алды, Салават Фатхетдинов алдылар. Сездән алдылармы? Юк, миннән түгел, это күршедән алдылар инде. Кемаев бүтән кешедән алды. Бер кешедә обидно булмасын өчен апалар сездән алам. Шулай алып китте. Аннары вот миннән бер депутат алды. Ой, кайтып җит. Янып пешеп, үләргән дә 35 градус. Ораны каразыда җиганнар. Ой, молодецлар, ой, молодецлар. Ордыгызмы, балакайларым, ордыгызмы? Армаган Бик. Ордыгызмы? Мәтришкәләр дә җыдыгызмы? Җиләк җыю бер дәрәхәт түгел. Балакайлар. Әбимә бу кичкенә чиләкне генә булса да эләктерәләр. Рәхмәт, ясым. Субханалла. Әйдәгез. Менә җиләкләрне уңганлыгы, җиләкләрнең күплеге, пешкәнлеге, тәмле шуның хәтле. Җый алдыгызмы, тутыра алдыгызмы чиләкне? Аллага шөкер җыйдык шулай. Бер көндә ярты чиләк җиләк җыйгансыз, шулаймы? Мысык катын тыкты үз минеке тегесе. Куран син аны Әллә- башканы кадәр әллә- җиләк җыган молодец. Минеке менә мин бутагамын. Кура булыштырган, Үзенә матурны алды. Ике балакай җыйган җиләк белән чәй эчәбез хәзер тәмләп. Җиләкнең файдасы бик күп. Ул салкын тигәннән дисеңме, мунчадан чыккач тирләп пешеп чыгасың шул җиләкне ичсәң. Җиләкне туңдырып та куябыз, песок белән дә булгатып куябыз. Аккаеннар арасына кергән идем җиләккә, очрадым да гашыйк иттең, ялкын салдың йөрәккә. Эх, җиләкле җәйләрнең оныталмамын ямен, тоямын иреннәреңдә кайын җиләге тәмен. Эх, җиләкле җәйләрнең оныталмамын ямен, тоямын иреннәреңдә кайын җиләге тәмен. Җәйге җиләкләребезнең шифасы күп булсын, шифалы булсын, җәйләребез тәмле булсын.